Гайсәнең дога кылырга өйрәтүе. Дога кылганда 200леләр кебек булмагыз. Алар барысы да күрсен дип гыйбадәтханәләрдә һәм юл чатында басып дога кылырга яраталар. Сезгә хак сүз әйтәм. Алар тулысынча әҗирләрен алдылар. Ә син дога кылганда бүлмәңә кирип, артыңнан ишегеңне яп һәм күзгә күренмәгән атаңа дога кыл. Яшерин кылынган һәммә эшне күрүче атаң сиңа әҗереңне бирер. Дога кылганда мәҗүсиләр кебек буш сүзләр әйтмәгез. Догаларыбызда күп сүзләр әйтсәк, илаһларыбыз безне ишетер дип уйлыйлар алар. Аларга охшамагыз. Атагыздан сораганчы ук нәрсәгә мохтаҗ булуыгызны ул белә бит. Ә сез булай дога кылыгыз. Күктәге атабыз, исемең изге дип икрар ителсен. Синең патшалыгың килсен. Күктәге кебек җирдә дә синең ихтиярың гамәлгә ашсын. Көндәлек икмәгебезне безгә бүген бир. Без дә үзебезгә явызлык кылучыларны кичергәндәй, безнең явыз эшләрне син кичер. Безне сынауга дучар итмә, ә явыздан сакла. Эшләрнең гаип эшләрен кичерсәгез, күктәге атагыз сезнекен дә кичерер. Ләкин сез үзегез башкаларны кичермәсәгез, сезнең гаип эшләрне күктәге атагыз кичермәс.